Диңгез күпме истәлекләр, хатирәләр саклаған, күпме гашыкларны кавыштырган, күпме шигырь һәм җырларда җырланган дисең. Иркә дулкыннар бышылдап, яр буе кымнарына үзләренең серләрен сөйли. Шу, ишетәсезме? Матур бер көй көйли түгелме соң үзе? Әйе, бер җирдә кабатланмаган моң, диңгезе дә гади түгел, сәнгать диңгезе бит. Моң үрнәкләре әйтерсең аның һәр тамчысына салынган. Су өстеннән дулкыннар түгел, гүя ноталар йөгерешә, ярга ашыга-ашыга алар көй чыгара. Бу көйдә уен коралларын һәммәсен дә ишетеп, тоемлап була. Тамчылар гүя станнарга тезелеп шул көйгә матур һәм төгәл генә хәрәкәт итә. Мәдәниятне бию сәнгатеннән башка күз алдына да китереп булмавын яхшы белә алар. Сәнгать диңгезе көйләгән моңга күңелнең иң түрендәге кыллар да тибрәлә. Кушылып, син дә җыр сузасың. Диңгез өсте көн кояшлы, шат җырларына булып тормый. Кайвакыт соры болытлар сөрөмен җәя. Күп тә үтми, яна ялтырап кояш балкый. Кайгыда да, шатлыкта да диңгез үз ярлары, үз тамчылары белән гел янәшә. Сәнгать диңгезеннән карап йөзе. Әйе, сәнгать диңгезеннән карап йөзе. Ул карапта бөек сәнгатькә хезмәт куючылар. Зур максатларны тормышка ашыру, сөекле халкыбыз күңеленә рухи матурлык салу, милливлекне, гореф-гадәтләрне саклап калу өчен тынгысыз эшләүчеләргә ныклы таяныч кирәк. Сәнгать дөньясының фанаты, үз эшенең остасы булган кеше генә мондый карапны җитәкли ала. Һәркемнең хезмәтен күрә һәм бәяли. Аны үстерү өчен мөмкинлекләр тудыра торган җитәкчебез, Мөслим муниципаль районының мәдәният бүлеге җитәкчесе, Татарстан Республикасының атказанган мәдәният хезмәткәре Ирек Фаяз улы Салихҗанов бүген үзенең гомер бәйрәмен 55 яшьлек юбилеен билгеләп үтә. Сәнгать карабы капитанын сәхнәгә дәшәбез. Хөрмәтле тамашачылар, мәдәнияткә багышланган гомер исемле юбилей кичәсендә катнашучы һәр кунакны зурлап сәламлыйбыз. Сәнгать яраткан, матурлыкка сыклана белгән, Ходай биргән талантны үстерү юлларын эзләгән һәркем бәхетле булырга лаек. Юбилярыбыз йөзендә бәхет шатлыкларын яшермәй. Чөнки хезмәтен хөрмәт иткән җитәкчеләр, коллегалары, яраткан якыннары, дуслары, тугры тамашачысы бүген аның белән әлеге бәхетне уртаклаша. Туган көн тәбрикләүләре җиткерү өчен сәхнәгә Мөслим муниципаль район башлыгы Рамил Хәмзә улы Моллин чакырыла. Хәерле кич, хөрмәтле Ирек Фаяз, хөрмәтле авылдашлар, райондашлар, килгән кунакларыбыз. Чынында бүген бик зур җирлек өчен тантана. Җумһуриятыбыз өчен тантана бер яктан Рөстәм Нургалиев туган көне булса, икенче яктан Ирек Фаязның туган көне. Ике җүнлекче республика турында. Әлбәттә, мин инде ихлас күңелдән шушы тәбрикләүләргә кушылам. Шәхсән үзем исемнән район башлыгы буларак зур ихтирамны Ирек Фаязга бүген җиткерәсем килә. Чынында үз тормышын сәхнә белән, мәдәният белән, шушы җирлек белән бәйләгән шәхес әлбәттә безнең каршыда тора. Шуңа күрә бүген барбыз исеменнән Ирек Фаяз
ихлас күңелдән сезгә иң беренче чиратта зур рәхмәтебезне җиткерәсе килә. Ирек Фаяш, әле бүген килгәндә дә әйттем, Ирек Фаяш ул Германиядә служит иткән кеше, бик төгәл кеше ул. Ирек Фаяшның юбилейына соңга калып булмый. Шуңа күрә сәгать 6-да мин монда идем. Менә аның ни өчен әйтәсем килә, чыннан да тормышын мәдәният белән беләсе бик төгәл кеше. Бик күп хезмәт куйган кеше. Менә татар җанлы булып, шушы җирле җанлы булып, аңа карамастан татар гына түгел, үзебезнең җирлектә яшәгән рус халкын, марий халкының да мәдәниятенә үз өлешен кертеп, чыннан да бүген мөслимне кайсы җирлеккә барсаң да, әлбәттә аны мәдәнияте бәйли. Аны мәдәнияте үзенең йөзен күрсәтә. Чөнки һәрбер кеше мөслимгә килеп җитә алмый. Без бүген инде республикада булган, яисә Рәсәйдә булган нинди генә чарага булсак та, үзебезнең мәдәниятебезне җиткерәбез. Анда үзебезнең тормышыбызны шушы мәдәният аркылы җиткерәбез. Аны әлбәттә профессионаллар гына күрсәтә ала. Менә кайда гына барсак та, үземнең эшләү дәверендә 5 елдан артык инде бергә Ирек Фаяш белән эшлибез. Кайда гына барсак та, беренче чиратта шушы мәдәният өлкәсе хезмәткәрләре белән барабыз. Һәм анда үзебезнең шушы мөслимне, Татарстанны күрсәтәбез. Шуңа күрә Ирек Фаяш, әлбәттә бу сезнең зур хезмәт. Азакынчы елларда алган җиңүләребез дә, менә кайсы гына тармагын алсак та, әлбәттә зур матур традициягә килдегез. Электән үк мөслимнең мәдәнияте ул инде үзенең урынын тапкан, ныклы, үзенең шәхесләре белән бәйле, әдәбият өлкәсендә, сәнгать өлкәсендә, әле менә республикада булмаган, без бүген музей эшләп куйдык. Анда карасак, әлбәттә бер генә бүлекчә түгел, бик күп бүлекчәләр. Ул инде безнең җирне талантка, әдәбиятта, сәнгатьтә талантка бай кешеләр белән бәйли. Әлбәттә нигез нык булды. Ләкин нинди генә нигез булып, аның бүген дөньялык эшен алып бармасаң, аны югалту бик тиз. Менә Ирек Фаяш шушы ныклы нигезгә килеп, чыннан да үзенең почерксын җиткерә алды. Бүген күрәбез яңа коллективлар, ат буйлары, энҗе бөртекләре, башка төрле чараларда һәм башка төрле менә карасак, бүген инде мөслимдә бимәгән кеше юктыр инде, бимәгән бала юктыр инде ул бүген. Һәм әлбәттә бу инде менә Ирек Фаяшның сәнгатькә, мәдәнияткә үзенең өлешен кертеп, шушы җирлекнең рухи дөньясын байытуның үз өлешен кертүдер. Шуңа күрә инде мин зур рәхмәтләремне җиткерәсем килә менә бу үткән хезмәте өчен, алган җиңүләре өчен. Бүген инде кайсы гына конкурсын алсак та, мөслим исеме бар. Театр өлкәсе булсынмы, әйтик, җыр-бию коллективлары булсынмы, аерым шәхесләр белән булсынмы, аның бүген шәкертләре, аның бүген кул астында эшләүче егетләребез, кызларыбыз фестивальләрдә, конкурсларда лаеклы исемнәр алып, җирлегебезне тагын да байытып, тагын да куандырып, үз хезмәтләрен алып кайталар. Шуңа күрә әлбәттә бу җитәкченең хезмәте. Әгәр дә җитәкче өнди белмәсә, әгәр дә аларга ниндидер бер рухи ризык бирә алмаса, әгәр дә ул эшләрне аларны шушы җиңүгә өнди алмаса, әлбәттә алар ул җиңүне ала алмаслар. Шуңа күрә әлбәттә бу уртак җимеш. Инде үзебезнең җырчыларыбыз да, биючеләребез дә аңа үпкәләмәс, ләкин мин һәр вакыт әйтәм, җитәкче җитәкләп, бергә хезмәт нинди генә талантлы кеше булмасын, әгәр дә аны бүген җитәкләп, шушы сәхнәгә алып кереп, аны бүген оештыра алмасаң, әлбәттә ул талант югалырга мөмкин. Шуңа күрә рәхмәт Ирек Фаяшны шушы талантларны таба алганыгыз өчен, аларны безгә күрсәтә алганыгыз өчен, аны республика күрсәтә алганы өчен һәм республикадан тыш Рәсәйнең төбәкләрендә катнашып үзебезнең җирлегебезнең, үзебезнең җумһуриятебезнең көчен, мәдәниятен һәм аның рухи дөньясын күрсәтә алганы өчен. Шуңа күрә бүген инде бик зур сүзләр сөйләргә мөмкин, аның дөнья тарихын сөйләргә мөмкин, яшәү тарихын сөйләргә мөмкин. Ләкин нинди генә сүзләр әйтсәк тә, әлбәттә 55 ел гомер узган. Аның 38 ел гомерен әлбәттә шушы мәдәният өлкәсендә хезмәт куйган шәхес. Шуңа күрә монда инде без башны иеп рәхмәтебез генә җиткерәсе килә. Шуңа күрә Ирек Фаяш, ихлас күңелдән сезгә зур рәхмәтемне җиткерәсем килә. Без инде бу ел рухи һәм әхлаки үсеш елы итеп игълан иттек. Аллаһка шөкер, без инде шундый дәрәҗәгә барып җиттек, үзебезнең рухи дөньябызга да игътибарыбызны җәлеп итә алдык. Әлбәттә, монда мәдәниятнең һәм сәнгатьнең өлеше бик зур булыр. Шуңа күрә инде мин менә үзебезнең шушы булган мирасыбызны югалтмыйча, гореф-гадәтләребезне тагын да байытып, тагын да менә шушы татар дөньясы бүген инде ниндидер
şüpheler bilen, nindidir korkular bilen, tili yağından, medeniyet yağında başıgan meseleler bulganda, elbette Müslim indi ol flagman bulurga tiyiş, Müslim özünün tüsün, ismin көрсәтергә тиеш. Шуңа күрә сез җитәкләгән коллектив, авылдагы коллективлар, авылдагы китапхана, мәдәният йортлары җитәкчеләре белән, үзебезнең Мөслимдә булган җитәкчеләр белән, һәм инде тулай Мөслимдә булган коллективлар белән, бүген үзегез күрәсез, инде матур конкурслар бара, фестивальләр бара, һәм инде шулай ук оешма предприятие булсынмы, авыл җирлекләре булсынмы, алар инде актив рәвештә катнашып үзебезнең мәдәнияткә мөкибән булуыбызны, яратуыбызны күрсәтеп тора. Әлбәттә, бу эшнең зур хезмәт, һәм инде шушыны югалтмыйча киләчәктә дә сезгә хезмәт итәргә насыйп итсен. Аның өчен әлбәттә сезгә мин саулык, сәламәтлек телисем килә. Эштә тагын да энтузиазм булсын, сезнең ярдәмчеләрегез һәм инде шушы җирлек сезгә һәр вакытта үзенең рухи байлыгын, рухи ризыгын биреп торсын. Киләчәктә дә яңалыклар, эзләнүләр белән безгә инде шушы җирлегебезне тагын да баетып, матур итеп яшәргә насыйп булсын. Шуңа күрә ихлас күңелдән сезгә зур рәхмәтләр һәм бәйрәмнәр. Рәхмәт изгелекләрегез өчен. Һәм әлбәттә бүләкләр бар. Biz инде бүген президентыбызның туган көне булса да инде шундый мөрәҗәгать белән чыктык. Бүген президентыбыз шушы Ирек Фаяшка әзерләнгән рәхмәт хатын һәм рәхмәт сүзләрен җитте. Бу инде благодарность президент дип атала. Бик зур бүләк. Ирек Фаяз инде безнең ул атказанган мәдәният хезмәткәре һәм инде нур өстенә нур итеп бүген шушы көнне һәм бүген шушы имза куелган рәхмәт президентыбызның рәхмәт сүзләрен рөхсәт итегез сезнең каршыда Ирек Фаяшка тапшырып китәргә. Озак еллар нәтиҗәле хезмәте мәдәният үсешенә зур өлеш керткән өчен Ирек Фаяз улы Сәлихҗановка Татарстан Республикасы президенты рәхмәте белдерелә. Kurbanlarga görgeninim Sığar yolunu koralayım Mehadetinin vazaplarını Mehadetinin vazaplarını Bilmeyenler koralayım Mehadetinin vazaplarını Mehadetinin vazaplarını Bilmeyenler koralayım Kurbanlarga gelgeninim
Юбилярыбызны тәбрикләргә ут күршеләребез Актаныш һәм Минзәлә районыннан килгән кунакларыбызны сәхнәгә дәшәбез. Рәхим итегез. Xeyirli kech isəmisiz, hörmətli ot күршеләребез, hörmətli müslimlilər. Sizə indi özümüzün rayon başlığı Engil Napol Fattaxovның һәм инде Актанышларның зур сәламнарын җиткерергә рөхсәт итегез. Безнең инде халыкта һәм инде менә диндә дә шундый әйтем бар. Күршеләр турында бик күп сүзләр әйтелә. Күрше инде үзеннән дә яхшырак булырга тиеш. Күршеләргә булган мөгамәлә, һәр вакыт ихтирам булырга тиеш. Һәм инде чыннан да без менә Ирек Фаязович белән мин инде мәдәният өлкәсендә 16 апрельдән бирле һәм инде шушы дөньяга 11 ел мәктәптәге тормыштан сәкрәп киткәч гаҗәпләндем. Мәдәният хезмәткәрләре искитмә шул хәл ачык, алар һәр вакыт ярдәмчел. Менә инде Ирек Фаязович белән беренче көннәрдән бирле дус булып яши башладык. Инде мин сөенәм аның белән булган танышлыгым өчен. Чөнки инде һәр вакыт акыллы киңәшем бирә белә. Кайсы гына вакытта да аңа мөрәҗәгать итәсен икән, һәр вакытта акыллы киңәшем бирә. Менә аның өчен аңа бик зур рәхмәт итәсе килә. Шуннан да 38 ел гомерен биргән кеше мәдәнияткә бу инде зур хезмәт. Без инде мөслимнәргә карап шунлап та сокланабыз. Чөнки инде менә искиткеч бүгенге көндә сезнең район үзәге матурлана. Искитмәле матур. Без инде килгән саен сокланып, гаҗәпләнеп китәбез. Инде халыкның аңы да һәр вакытта үзгәрә. Менә инде Әлмәт якларына караган кергән вакытта мин һәр вакыт сезнең мәчетегезгә сокланып китәм. Инде ул минем зур соклану хисләре, безнең райондашларына зур соклану хисләре. Бу инде сезнең бергәләп Рамил Хамзович сезнең җитәкчелектә, сезнең команда җитәкчелегендә зур хезмәт. Ансы өчен сезгә бик зур рәхмәт. Ирек Фаязович сезгә нәрсә телисе килә инде? Инде сезнең бар әйбер бар. Siz sağ selamet, sizin halk arasında dereceniz var. Sizin halk menə tuturup zallarına kilgenler, hürmet ederler. Misliga baratik sağlık selametlik dilisi kile. İsenlik uzun ömürlü bulup, halkın hürmetin alğa tabadaya bulup, uzun bəxtli ömür kişilik yazsın. Hem indi müslimlerge, umuşlar birge kurşu bulup yaşarga yazsın. Irek Fayaş bizga bularni topshirdik indi. Bizning indi har kishi uchun eng qadrli atiyani, oila, tug'an yer, vatan. Bizning indi rayonning eng zo'r boylashlari tufraq. Biz indi hikmatni ko'paytirib istiramiz. Shu Oqtanish hikmagidan o'stirilgan, ham indi azillangan shak-shakni sizga bo'lib aytirga ruxsat etasiz. Baringizga alomashlar, bek zo'r rahmat. Hayırlı kişiler her barchagızga da hürmetli Irek Fayazov. Biz sizning bilan bek ko'p yillar madaniyat ülkesinde ishlaymiz. Men endi sen tug'anda men kulturdoshligim deb aytib maqtana olmayman. Shulayda azrakkina shul chamag'ada turib kela. G'umrimni madaniyatga bag'ishlab seni ati-aning shu yo'ldan jibergan hem bu birgina de yolg'ish bo'lmagan. Şol kadar sen şu medeniyet için tuğan kişi bulgansın. Jır desen jır var indi sende. Biyip desen biyip jip beresin indi sen. Tilisin iken barsın da işleysin. Hemmine jitekşi bulup usip jitkeş. Şu sıfatlar bizim jitekşilerge bik kirek eybir. Ol biyunun ne ikeninde bile, jırnın ne ikeninde bile. Hem şunun içinde, mine şu jitekşinin işi bugünkü derecede usip jitkende indi. Alarının rayon başlığı etkençe, ol tübenden küterilgen, şu bütünlüsün anlay, dürüst itip kişini işlete bile, kişiden onu soruyu bile, hem mine derecesi indi her birgizin göz aldığında. Müslim medeniyetini bu inşa, şundan da büyük boyunca, jır boyunca, Respublika küleminde nendigine yarışlarda neticeli urunlara erişmeler birek de soğuk yıllarda. Şulay bit. Bu indi Irek'nin bik de zor hizmeti. Onlar nerse etesi kilemine biz bitinde kurşı tirelip turabız. Bik köp bula şunday mine sorular da bula indi bizde. Yerdem nerede gerek bizge. Biz nigine bilsa da Irek Fayaş kazvanit etemiz. Hemen nişiktir bir vakitte da yoğunda bulmaz indi degen ebirini aytabilmiyor. Nerse Firazapa buluru ondan problemi yasamıyoruz biz. Gına değil, hemen dolanı işleyip gereken, konsert numara gereken, keştümler içinde biz bitinde özünüz bilesiz, birbirimiz bile aşılay, alışıp, birişip yürüyoruz. Şunun için bizim ot kurslarımız bulganlık, bizden şu
үзебезнең бер-беребезне хөрмәт итүләребез, ярдәмләшеп эшләүләребез дәвам итсен иде ирек. Әле киләчәктә дә сиңа зур уңышлар берсен, Ходай саузлык, сәламәтлегең бар, матурлыгың бар, егетлегең бар, җитезлегең бар, бергә эшләргә насыйп итсен Ходай. Инде нәрсә әйтәсе килә, шушындый җитәкчеләр, мөслим җирлегендәге җитәкчеләр эшләп торганда, әле сез эшләрсез. Сезгә бик зур рәхмәт. Иң юбилейгыз сезнең котлы булсын, һәм бу соңгысы булмасын. Hürmetli İrek Fayazula, Tatar halkının tilin, medeniyetini üstürüge, gırıf-гадәтләрен саклап калуга багышлап башкарган эшләрегез өчен Минзәлә районы мәдәният бүлеге, мәдәният йорты хезмәтчәннәре исеменнән сезгә зур рәхмәтләребезне белдерәбез. Сезнең иҗат шишмәгез кипмәсен, саякмасын. Киләчәктә дә милләтебезнең рухы, кыйммәтләрен, юлаларын саклап, бергә эшләрбез дип ышанып калабыз. Безнең иҗади хезмәттәшлегебез дәвам итсен, дуслык җепләребез өзелмәсен иде. Бергә булыйк, бердәм булыйк. Юбилейгыз уңганнан сезне чын күңелебездән тәбрик итәбез. Эшегездә зур уңышлар һәм гаилә бәхете телибез. Матур теләкләрегез кабул булсын берүк. Рәхмәт бик зур. Бүләкләрегез өчен hürmetli qonaqlarыбыз, sizne zor hürmet bilen zaldagi o'rinlaringizga uzatamiz. Hürmetli tomoshachilar, siz endi albatta hozir men Irek Fayazovich turida uzoq ham terandan onun biografiyaсын сөйләрмен, bir arqılı təbrikləvçilərni səhnəyə dəşərmin deb o'ylab o'tirasizdir. Шулаймы? Lekin bugungi kechani yubilarimiz o'zgarib түсмірдә күзаллап, sizga көңіллі ял бүләк итә. Аңа булган иң изге теләкләрегезне җылы алкышларыгыз аша бәйрәм дәвамында юллый аласыз. Чөнки сәхнә кешесенә тамашачының алкышыннан да кадерлерәк бүләк юк. Сәхнәгә мизгел бию төркеме, күңелле кичләр барыгызга да.
Икінің 19 жылының 8 сентябрі 6 шақырылыш Татарстан Республикасы Дәулет Советі депутатларын сойлаулар. Татарстанда яшәүче һәр кемнең тавышы мөһим. Минем Татарстан, минем тавыш. Наша жизнь не стоит на месте, заставляет двигаться только вперед. Но цена одной ошибки может быть очень высока, если вовремя не сбавить обороты.